Галимжан Гыйльманов. Албастылар. Егерме беренче бүлек. Мәдинә карчык кайтып кергәндә, үзара сөйләшеп аңлашканнар иде инде. Хәлимгә Нәфисәләр йортының янып көлгә калуында, бу көл астында ике исерекнең гәүдәләре табылуында, Нәфисә белән Тәскирәнең Сания янына күчеп килүендә түкми-чәчми бөртекләп сөйләп биргәннәр иде. Менә Мәдинәттәй дә бездә тукталды, дип әйтеп куйды Сания, кунак карчык артыннан ишек ябылуга. Гаепләмә инде, Хәлимкәем. Кая барсын, без дә монда булгач, шушында төште, дип акланыбрак элеп алды Тәскирә. Мәдинә карчыкның акланырга исәбе дә юк иде. Ул күптәнге танышын очраткан кебек, Хәлимгә кулын биреп гапләшә башлады. Исәнме, балакаем, насыйп иткәч, менә син дә кайтып җиткәнсең. Өйдә көтә булып беттеләр инде. Бигрәк тә әнкәңнең йөрәге üzелде. Хатының да бер минут теленнән төшермәде. Юлың уңышлы булдымы соң, балам? Һәйбәт кенә, бекәй. Ә сезнең юл уңдымы? Нинди юл хакында сорыйсың бит, балам? Гомер юлыма килгәндә, сикәлтәләр, борылмалар күп булды. Кампәрлегә кайткан юлны әйтсәң, анысы шыма, туры булды. Юлдашларым да әйбәт иде. Туктале, балакаем, мин сине кайдадыр очраттым бит. Кайтканда юлда очраттым мин сине. Юктыр, бекәй. Мин бөтенләй икенче яктан кайттым. Очрашмагач, каян беләсең минем кайсы юлдан кайтканны? Каян дип, район ягындандыр инде. Әйе шул. Мин сине, балакаем, районнан утырып китә торган тукталышта күрдем. Ул вакытта көрәк кебек сакалың бар иде. Аннары күмер кебек кара йөзле, йөз битен җын баскан, җен кебек юлдашыңны да хәтерлим. Бер машинага утырып кайттыкласа, сез урман юлында төшеп калдыгыз, шулаймы? Син мине кем беләндер бутыйсың, бекәй. Мин түгел идем ул. Белмим. Шул кадәрдә бер-берсенә охшаган икән адәм балалары. Мәдинә карчыкны табынга чакырдылар. Гөрләшеп тагын бер мәртәбә шәйләп алдылар. Хәлим кунак карчыгына капма-каршы туры килде. Тегенгә шул гына кирәк. Бу якка карап ала, озаклап сынап күзәтеп тора, шикләнә. Тәки танып калган бит шукынчык шәһәр корткасы. Хәлимне ютәлли ишектән кирип килүче ак бабай коткарды. Ул иңелек Сания каршына барды. Сөялгә каткан бармакларын аның күз төпләреннән йөртте, кашларына кагылып үтте, аннары Хәлимгә таба борылып, «Гайшә Фатыйма кулыдыр синдә, олан», диде. Үзе учларын сузып күрешергә килә башлады. «Исәнме, ак бабай? Син һаман шундый икән әле». «Нинди, олан?» «Әйбәт кеше син, ак бабай, үзебезнең кеше, чын кеше. Мин сине сагындым, мин сезнең барыгызны да сагындым. Мин тормышны сагындым, ишетәсезме? Минем яшисем килә, балалар үстерәсем килә, яратасым, яратыласым килә. Эх, яшәү нинди рәхәт. Белсәгез иде сез яшәүнең ни кадәр татлы икәнен. Шу, балам, шу, очып китәсең бит инде. Канатсыз нисез очып китәсең. Очарга яралган кеше җирдә йөри алмый, Сания, балам. Очсын, сүз әйтмә. Хәзер әйдәгез, бер дуга кылыйк. Ак бабай Хәлимнән артыгын сорашмады. Шуның өчен дә ярата аны Хәлим. Шулай да албасты карчыклар хакында сорап куйды. Хәлим теләмичә генә җавап бирде. Нәрсә булсын аларга? Яшиләр шунда. Тик элеккеге егәрлекләре юк инде аларның. Нәфисәгә карап, аңа сөйләгән кебек сүзен дәвам итте. Хәзер алар бер кемгә дә зыян сала алмыйлар. Булган тылсымнары да миңа күчте. Тылсымның да төрлесе була, олан. Син үз тылсымыңның нинди икәнен беләсеңме соң? Белмим, әлегә белмим. Мин шуны аңлыйм, ак бабай. Кешегә тылсым һәр вакыт кирәк. Югыйсә яшәү кызык түгел, хәтта мөмкин түгел. Әнкәй, шулаймы? Тылсымсыз яшәү, көн яктысын күрмичә яшәү кебек. Әйеме? Менә сине дә, әбекәй, авылга тылсым алып кайткан бит. Күргән төшеңдә шул тылсым түгелме ни? Куакка эләгеп калган ак яулыгыңны син кайтып алырга тиеш идең, шулаймы? Шулай шул, балам. Каян беләсең минем ул төшем хакында? Беләм шул. Районнан бергә кайттык без. Тукталышта Сәрбиямал апага сөйләп тордың. Әйе, мин идем ул.
сакал байларының берсе. Ә теге кыргый бәндә кем иде? Анасының Газиз улы иде. Башкача берни дә әйтә алмыйм. Анасының Газиз улы икән, бу азмыни? Табышмак белән сөйләшәсең син, балам. Сүзгә Сания кушылды. Оныт әле шул урманыңны, сихерчеләреңне, алар яшәгән зәхмәт базын оныт, мәңгегә оныт. Тагын бер утырып дуга кылды да, исәнлек иминлек теләп Ак бабай чыгып китте. Юк, эшләрен бар итеп, калганнар да кайсы кая таралып бетте. Өйдә Хәлим белән Нәфисә генә торып калдылар. Нәфисә, исәнме? Исәнме, Хәлим? Мин сез ничек яшәдең? Ә син? Мин яшәмәдем, сагындым гына. Мин дә сагындым. Безгә хәзер нишләргә инде? Белмим, Хәлим. Ә мин беләм. Белгәч әйт. Безгә бергә яшәргә кирәк. Шулай дисеңме? Шулай димен. Бүтән бердә китмәссеңме соң? Бүтән бердә китмәм. Бер каяда, бер каяда. Бер каяда, бер каяда. Алайса мин риза. Риза булмый гына кара. Нәрсә эшләрсең? Тылсымым белән өшкереп сихерләрмен, барыбер үземә каратырмын. Хәлим, бер әйбер хакында сорасам, ачуланмассыңмы? Сора, Нәфисә. Теләгән әйберең хакында сора. Син чынлап та сихер беләсеңме? Беләм. Үзең күрдең бит. Ләкин мин тылсымсыз, сихерсез дә тора алам. Тормышның үзеннән тылсым табып яшисем килә минем. Ходай Тәгалә бүләк иткән иң зур тылсым нәрсә ул, беләсеңме? Кеше гомере. Безгә синең белән шул гомерне яшәү бәхете тигән. Ләкин без хәзер элеккеге Хәлим белән Нәфисә түгел. Син бала атасы, мин ир хатыны. Әйтмәсәң дә беләм. Төзәлмәс җәрәхәткә кагылма. Яме? Йөрәгемә яңа яра да салма. Минеке бул, Нәфисә. Бергә яшик, балаларны бергә үстерик. Мин риза. Тик син мине уятсыз дип битәрләмә, яме? Нык яраттым шул. Шуңа күрә бу нигезгә мендем, шуңа күрә урманга да үзем эзләп бардым. Урманда мин сине танымадым. Без майы белән охшаш шул. Охшаш кына түгел. Әйе, кардәшләр дә, игезәкләр дә. Әнкәй йөзеп кенә әйтмәсә дә мин моны беләм. Искә аласыңмы? Барыбызның да язмышлары бер тиенгә килеп бәйләнә. Хәтта әнә ничә ел кайтмаган Мәдинә әби дә кайтып җиткән. Безнең язмышка ни катнашы бар аның, Хәлим? Бар шул. Урмандагы телсез әпәне хәтерлисеңме? Менә шул кеше сыңары Мәдинә әбинең 4 яшьлек чагында югалган малае булып чыкты. Кит әле, булмас. Хак сүз. Кайчандыр безнең әбиләр урлап алып киткәннәр аны. Нишләп инде? Сезнең нәсел тарихына, йорт нигезегезгә барып тоташа бу тарих. Урыннарыннан сөргән өчен ничә еллар буе үч алып яшәгәннәр алар. Мәдинә әби әткәнгә абый тиешле Әхнәф абзаңның хәләл хатыны бит. Шулай икән шул. Тагын ниләр генә күрәселәребез бардыр. Хәзер инде күрәсен итәсе юк. Нигезегез янып күккә очкан бит. Бушап, иркенәеп калган. Бәлки, теге карчыкларның сихерләре шуңа да беткәндер әле. Күңелләрендәге ташлары эрегәндер. Бу көнне Хәлим белән Нәфисә бик озак сөйләшеп утырдылар. Көн кичкә ялганды, кич төнгә. Бергә ятасызмы, юкмы дип сорап та тормыйча, аларга тышкы якка чуланга урын җәйделәр. Нәфисә балаларын ашатып чыкканда, көзге шәмәхә күктә йолдызлар калыккан иде инде. Кич салкынча, әмма Хәлим түшәкне җылытып өлгергән. Чылан ишеге өстендә тынык кына янган ут яктысында чәчләрен сүтеп басып торучы Нәфисә Хәлимгә ниндидер сихри бер зат булып күренде. Тын алырга да куркып, күзәтеп ятты ул. Нәфисә исә менә күр, мин нинди дигән кебек, чәчен сүтеп, аны арт якка чөеп, җәеп җибәрде, чишенә башлады. Сөйләшмәделәр. Нәфисә Хәлимнең йокламыйча аны күзәтеп ятуын белә. Хәлим дә Нәфисәнең бу хакта белүен белә. Менә Нәфисә дәртне кузгатырлык матур, шул ук вакытта тыйнак хәрәкәтләр белән изүен чиште, күлмәкләрен салды. Кыска эчке күлмәктән калды. Аның тулышып торган матур ботларын үрелеп үбеп аласы килде Хәлимнең. Түзде. Әллә нәрсә уйлар тагын. Нәфисә исә бераз икеләнеп торганда итте дә эчке күлмәгендә салырга булды. Хәлим чытырдатып күзләрен йомды. Янына килеп яткан хатынның дәрткә тулышкан тәнен туймыйча күзләрен ачмады.
Хәлим тәвәккәлләп бетергәнче, беренче булып Нәфисә үзе аны кочаклап алды. Булай да шак-шак түзеп яткан Хәлим шашар дәрәҗәгә җитте. Ул ярсып-ярсып Нәфисәнең мәхәббәтле тәнен үбә, назлый башлады. Ләкин Нәфисә аны үзенә якын җибәрмәде. Иртәгә никах укытырбыз яме дип, шунда ук ачыклык кертеп куйды. Хәлим басынкыланды, әмма назлавыннан туктамады. Монысы гына ярыйдыр дигән кебек, Нәфисә үзе дә Хәлимнең бөтен тешен сыйпап сөеп чыкты. Бик сагынганнар иде алар бер-берсен. Кайчандыр бергә яшәп тә, озак аерылышып торганнан соң кабат очрашкан кебек, тән назлары аша бер-берсен исләренә төшерергә тырышалар иде. Хикмәт тә шунда, аларның бергә яшәгәннәре юк, назланышып, сөешеп йоклаганнары да юк. Әмма тән хәтерендә буларның барысы да бар. Хәлим бу тәнне, бу күкрәкләрне, ботларны, тезләрне, аяк бармакларын белә, хәтерли. Нәфисә дә Хәлимнең тыгыз күкрәкләрен, дәртле бәдәнен, балтырларын, көчле беләкләрен сагынып өлгергән. Хәлим хатын-кыз назыннан исереп, башы әйләнеп, ничек йоклап киткәнен дә сизми калды. Ярым йокылы килеш, ул иреннәре очына Нәфисәнең күкрәк очын алган. Алсу төймә өстенә бер генә бөртек сөт тамчысы кунган чак иде. Кешене бер дөньядан икенчесенә күчерергә шушы бер тамчы сөт тә җитә икән. Хәлим Нәфисәнең мәхәббәтле күкрәгенә йөзен куйган килеш, төш дөньясына китеп барды. Урман төпкеленә, ана бүре янына кайтты. Әнә ул балаларын имезеп йөри. Балалары күп икән аның бер баласы Хәлим икән. Үзе кеше, үзе бүре баласы. Ана бүре Хәлим янына иң ахырдан килә. Шуңа күрә аңа сөт җитми кала. Шул вакыт каяндыр Майя килеп чыга да, «Кил, үзем сөт бирәм» ди. Хәлим аңа ияреп китә, ләкин һаман артыннан куып җитә алмый. Хәлим аңа ялына, ялвара, бөтен көчен җыеп кычкыра, чакыра башлый. «Майя, Майя, Майя! Хәлим, Хәлим, нәрсә булды?» Хәлим саташып уянып киткәндә, Нәфисә аның баш очында утыра иде. Күзләрендә яшь. Яшь тамчылары аның йөзе буйлап йөгереп төшәләр дә, шәрә күкрәкләренә, ачык ботларына, тезләренә тамалар. Хәлим иртәнге салкынча һавадан өшеп, күгәреп зәңгәрләнеп беткән тәненә сак кына кагылып, Нәфисәне кабат түшәгенә яткырды. Өстенә юрганын япты, аннары «Нәрсә булды, сөеклем?» дип сорады. Нәфисә бөтен җаны белән үпкәләгән бала чага кебек өзек-өзек сулкылдап: «Син Майяны чакырдың» дип чак-чак әйтә алды. Хәлим аны тынычландырырга ашыкты. «Эй, үләрем минем. Мин аны чакырмадым. Мин аның белән мәңгегә хушлаштым» диде. 22-нче бүлек. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين آمين. Яшьләр үзләренең мөселман өммәтеннән булуларын расладылар. Ак бабай Коръән тотып, аларны Ходай Тәгалә каршында ир белән хатын дип игълан итте. Бу хакта үзләреннән дә сорады. Яшьләр чыбылдык аша кычкырып җавап бирделәр. Менә шулай яшәп киттеләр алар. Гөләшнең әткәсе Хәлим белән Бигешнең әнкәсе Нәфисә. Нәрсә генә эшләнсә дә яхшылыкка диләрмәле, бу юлы изге эш эшләнде. Ничә еллар буе берәдәк каз кебек ялгыз йөргән ике җан бергә кушылды. Ике җан кушылып, бер җан, бер тән, бер гаилә, бер язмыш барлыкка килде. Бик аз гына, бәхетле буласылары гына калды. Анысы инде яшәү белән килә. Яшьләрнең беренче төннәре хакында язып тормыйм, шуны гына әйтәм, матур төн булды ул. Икенче, өченче, хәтта 10нчы төннәрендә игътибарсыз калдырам. Кеше күзе кагылса, тәме китә диләр. Дөрестөрме, юкмы, белмим. Әмма бәласеннән башаяк. Бу көннәрдә Хәлим белән Нәфисә мәхәббәтнең иң югары катында иделәр. Тагын да өстәрәк, бары тик илаһи дөнья, серле, тылсымлы, могҗизалы төш башлана. Шул кадәр сагынышканнар иде алар. Үткәндәге бөтен назларын, хисләрен, хәтта татлы сөю мизгелләрен бөртекләп искә төшерделәр.
Искә төшереп кенә калмыйча, аларны тагын да күркәмрәк итеп 100,000 мәртәбә кабатладылар. Нәфисәнең зифа йомшак гәүдәсе Хәлимнең көчле тыгыз куенында йылан кебек бөтерелде. Дәрткә тулышып шәбәләнде, сөю киенә буйсынып, әле бер якка, әле икенче якка бәргәләнде. Бу минутларда Хәлим үзен гайрәтле бер пәһлеван, ир аслы итеп тоя. Ләкин көчен иреккә куймый. Нәфисәне рәнҗетүдән куркып, сак кылана, хәтта үтә дә сак кылана. Нәфисә аны ике кулы белән кысып кочаклап ала да, тән ымы белән кыюрак, көчлерәк, хәтта катырак булырга куша. Хәлим аның бу ишарәсен бик тиз аңлап ала һәм сөеклесен серле тылсымлы өйрмә эченә алып кирип китә. Тормыш сөешүдән генә тормый. Хәлим дә эшкә чыкты, аны эскерт куючылар бригадасына билгеләделәр. Көне буе салам кайырып, кулсыз, беләксез калып кайтып керә ул. Ләкин авырлыкка зарланмый. Албастылар утарында былай гына да эшләмәйде. Шулай да бер нәрсәгә эче яна аның. Халык аларны көннән-көн ныграк читкә тибә. Хәлим кайтып әнкәсенең күзләрен ачкач, авылда Хәлимнән сихерчи ясап кайтарганнар дигән сүз тараттылар. Ак күздә халык күзенә кылчык булып кадалды. Шул ук Ак бабай, шул ук Вәсимә карчык кына сукмакларына чирәм үстермәделәр. Санияләргә кирип йөрделәр. Халык белән араның үзелеп бетмәвенә тагын Мәдинә карчык та сәбәпче булгандыр. Ул бер-ике атна эчендә бөтен авылда кунак булып чыкты. Кеше аны яратты, үз итте, узакламый Мәдинәттәй авылда кала икән дигән сүз дә таралды. Бер көнне кичләтеп кенә Вәсимә карчык килеп керде. Гомер буе ялгызы яшәгән бу карчыкны авылда бик акыллы, төпле кеше буларак беләләр. Бу юлы да керүе юкны бушка аударып йөрү түгел икән. Өйдә Нәфисә өстәл хәстәрләп йөри иде. Хәлим төшкә ашка кайткан. Нәфисә кызым, йорт урыныгыз һаманда буш торамы? Дип сузды Вәсимә карчык. Нәрсә әйтергә теләгәнен ачыклап бетермичә. Тора шул Вәсимә әби. Хәзер карыйсы да килми ул якка. Ике мәйет тә табылгач, бөтенләй күңел суынды. Нигездән күңелне суытырга ярамый кызым. Ул бит карын каны тамган урын. И Вәсимә әби. Бер дә алай димәс идем. Бәхетле итә алмады ул безнең нәселне. Гел кайгы, борчу китереп торды. Әллә нинди каргалган нигез булды ул. Ахырдан әнә тәмуктагы кебек кеше җаннарын утка салып җафалады. Ничек кайтасы килсен инде шуннан соң? Я әйт, шулай түгелмени? Бары бер нигездән йөз чөйрергә ярамый кызым. Безнең нигез булмаганда ул. Элек ниндидер сихерчеләр торган анда. Гомер буе шуларның каргышын ашап яшәдек без Вәсимә әби. Кем әйтә аны? Күңелем әйтә. Күңелем тартмый шул урамга. Сүзгә Хәлим кушылды. Эш күңелдә генә түгел Вәсимә әби. Бездә урын җитәрлек. Тәскирә апа минем икенче әнкәй кебек хәзер. Бер дә җибәрәсе килми үзе бездән. Торсын, урыны һәр вакыт түрдән булыр. Ой, рәхмәт балам. Олы җанлы, киң күңелле кеше икәнсең. Тәскирәне дә, читтән кайткан Мәдинә абыстайны да үзегезгә сыйдырып яшисең. Ходай Тәгалә үзеңгә дә иркенлекләр бирсен, игелекле гомерләр насыйп итсен. Телгә кергән әйбер күңелгә керә диләр. Вәсимә би башлаган сүз Хәлимнең тынычлыгын алды. Чынлап та нигә буш тора ул нигез? Җинак кына бер йорт салып куйганда начар булмас иде. Мәдинә апага сыеныр урын җир булыр иде. Хәлимнең инде өй салганы бар. Марыйларда агач юнәтәсең дә, өмә җыеп, гәрәбәдәй бураны өясең дә куясың. Калганы акрынлап җыела ул. Хәлим Нәфисәне җитәкләп, түбән очка төшеп менде. Көл күмер иеме янында таптанып, ярым җимерек абзар курага карап тордылар да, үзара моңсу гына карашып алгач кайтып киттеләр. Сөйләшмәделәр. Хәлим генә марыйларга барып кайтырга кирәк дип, үз күңелендә туган уйның ныклы булуын искәртте. Нәфисә артыгын сорашмады. Ул ишетелер-ишетелмәс кенә ниндидер таныш түгел көй көйләп, янәшә барды да барды. Хәлимгә бу авыр тәэсир итте. Янган йорт өстенә нигез кырырга кушмыйлар. Читкәрәк, бакча түренәрәк салырга туры килер, дип, Нәфисәне юатырдай, ышандырырдай сүзләр табарга тырышты. Бер басудан икенчесенә күчкән чаклары иде. Буш көн бирделәр. Хәлим бу көндә Митри дәдәйгә барып кайтты.
Аның моңа кадәр дә искә алганы бар иде. Марыйларның яшен белеп булмый. Тагын бер мәртәбә аптырады. Соңгы 2 елда Метри дәдәй бер тамчы да үзгәрмәгән. Марыйлар тормыштан, эштән зарланмыйлар. Хәлимнең ниятен аңлап алган Марый карты да озак уйлап, ялындырып тормады. «Эшләйбез аны», дип шатнатып җавап бирде. «Бу бүрене миңа бирәсеңме?» дип истәде. Бу бүре бер кемгә дә бирелми дә, сатылмый да. Ул бит минем җан сакчым, урман бүләге. Сатыла, бөтен нәрсә сатыла, дип телләнде Метри карт. Үзе шундук сүзен кире алды. Бог сатылмый, аннары туша сатылмый, ә бүре сатыла. Бу бүре сатылмый. Ул минем аяклы җаным кебек. Урманда бер имидән сөт имеп туганлаштык без, беләсең килсә. Хәлимнең үртәлә башлаганын күреп, Метри карт шундук йомшады. Ярар, ярар, шаярттым гына. Сез татарлар шундук кызып китәсез. Аннары бераз вакыт әйтергәме юкмы дип торгач, тәвәккәлләп әйтеп бирде. Бездә хайваннарга җаным дип әйтергә ярамый. Аларның гомере кыска була бит. Нигә үзеңнең гомереңне кыскартасың? Ә мин гомеремне кыскартмыйм. Җанымны кушып, мин үзем аларның гомерен узайтам. Шунда бәхәс тә тәмамланды. Һәркем үзенчә хаклы булып калды. Хәлим ак күзне ияртеп кайтып китте. Метри дәдәй башын селки-селки, Хәлим әйткәннәр хакында уйланып калды. Урау юллар белән кайта-кайта, кичкә табагына Кампәрлегә килеп керделәр. Аккүз сөенә-сөенә өйләренә таба чапты. Менә безнең йорт, узып китә күрмә дигән кебек, капка төбендә койрык булгап каршы алды. Өйдән Нәфисә чыкты. Йөзе борчылган, карашлары да бик сәер, куркынган. Узак торгач әллә нәрсәләр уйлап бетердем. Моннан соң алай куркытма, яме Хәлим, дип үпкәләгән булып кыланды ул. Ләкин үпкәләп бетерә алмады, урман ягыннан мылтык аткан тавышлар ишетелде. Нәрсә инде бу? Дип каушап үтәләнеп сорады Хәлим. Аның тавышы гомердә булмаганча каударланып, калтыранып чыкты. Нәфисә тынычландырырга ашыкты. Агач әзерләргә килгән шабашниклар алар. Хатыннар сөйләп тордылар. Җыен исерек әтрәк әләм белән урман тулган. Андагы киекне генә түгел, бөтен йорт малын куркытып, өркетеп бетерәләр инде дип зарландылар. Авыл читендә шарт-шырт килгәч, кешегә тиюе дә бар бит әле. Тигән инде. Сапыйларның тәрәзә пыялаларын шәлпәрәмә китергән. Ярый әле өйдә булмаганнар. Шуннан нәрсә? Судка бирергә кирәк иде аларны. Акча түләп кутылганнар, имансызлар. Бәләдән акча түләп кенә кутылып булмый ул. Бер тотмаса, бер килеп тотачак. Худай сакласын. Әйдә Хәлим, керик инде. Сине аяк өсте тоткан мин юләр, шукынып та китмәсләр әле. Тимәсәләр шул җиткән. Калганы Худай Тәгалә ихтыярында. Худай Тәгалә барысында үз урынына куя ул. Худай Тәгаләнең ихтыяры бөтен җирдә бар, Нәфисә. Һәр җан иясендә бар. Менә бу бүре баласында да бар хәтта. Иң күбе кешеләрдә, бездә. Шуңа күрә дә безне аңлы, зиһенле иткән ул. Күп нәрсәне без үзебез хәл итәргә тиеш, Худай Тәгаләдән көтеп утырырга тиеш түгел, шулаймы? Шулайын шулайдыр да, алайса бу имансызларны нишләтергә кушасың? Тизрәк куып җибәрергә кирәк үзләрен. Авылга зур бәла китерәчәк алар. Мин моны сизәм, хәтта беләм. Каян беләсең, Хәлим? Әүлия мәллә син? Мин хәзер әүлия, Нәфисә. Мин барысын да белеп торам. Сүзнең ызаннан төшеп, чит-ят буразнага кереп баруын чамалап алган Нәфисә Хәлимне тизрәк өйгә алып кереп китәргә ашыкты. Әйдә Хәлимкәем, керик. Ашым сыем табында калды, әллә ничә кабат җылыттым инде. Бу юлы Хәлим ялындырмады, тагын бер мәртәбә урман ягына карап алды да ишек алдына кереп китте. Ләкин үзе керде, үзенең күңеле урамда калды. Агач әзерлиләр диме? Әллә шулар белән генә сөйләшеп карарга инде? Шабашниклар ди бит. Бер бурагына килештереп булыр әле. Тик Нәфисә каршында уңайсыз. Хәлим үзе бу юнсезләрне тизрәк куарга кирәк ди, үзе шуларга баш иеп бармакчы. Хәлим ак күзне ишек алдының буеннан буена сузылган тимер чыбыкка бәйләнгән чылбырга эләктереп куйды да, эре-эре атлап өйгә кереп китте. Юынып алды, Гләш белән Бигиш янына барып, аларны күлдерә-күлдерә сөеп чыкты. Өстәл артына килеп утырды. Ипи кисте.
Үзе Нәфисә белән бергә табын көйләп йөрде, ә үзенең уйлары һаман әле яңа йорт бура тирәсендә булды. Бу уйларның бер очы икенчесенә ялганып, әйләнеп тулганып йөргәннән соң, тагын теге шабашниклар янына барып чыга иде. Бу тыңгысыз уйлардан бер генә юл белән котылып булганын аңлады Хәлим. Барып килергә кирәк. Сорашып караганнан ни була? Ходай Тәгалә анысын гына кичерер. Бакчада табак савыт юып йөрүче Нәфисә иренең чыгып китүен сизмәде дә. Өйләре ягыннан ишетелгән моңлы җыр Хәлимнең колагын бик озак иркәләп торды әле. Янгынмы ул, кичке балкышмы ул, яшен уйный кыйбла ягында. Ажагынны ак бәхеткә диләр, мин бәхетнең өске катында. Ике яшь йөрәкне кавыштырып, хыял йөри язмыш атында. Хыял ак бәхетнең үзе булса, мин бәхетнең өске катында. Урман кисүчеләр яши торган вагон ян чишмә аланында урнашкан. Авылның югары оч ындырлары шул аланга кадәр килеп җитә яза. Бу якта урман хәлле, куе төс. 5-6 төп йыксаң, бер бурага җитә яза, билләһи. Нараты да нараты, барысы бер чамада. Вагон тирәсендә 4-5 кеше бөтерелә. Кем учак тергезеп булаша, кем су ташый, кем утын хәстәрли, барысы да кызмача. Берсе ныграк төшергән ахры. Туңкаеп йоклап ук киткән. Шүп иемнәре янәшәсендә яткан бу җансыз гәүдәгә карап, гайрәте чигеп алса да, Хәлим әйтергә ниятләгән сүзен әйтмичә калдыра алмады. Башта таныштылар әле. Исәм сигетләр. Әлегә исән, врач мәллә. Хәлим, Сәхәп, Бәдри, Руслан, Серый, Сережа, Айрат. Эшләр барамы? Майлап җибәрсәң бара. Әллә майың бармы? Майым юк, ә сүзем бар. Алай кызык түгел. Миңа бура эшләп бир алмассызмы? Әт-тәт-тәт-тәт-тәт. Син аны утын арбасы ясау дип белдең мәллә? Юкла, йорт салган бар инде минем. Эштән соң караштырсагыз дигән идем. Сәхәп дигәннәре бригадир булды ахры. Сүз тизгенен үзенә алды. Эшләрбез. Безгә бер ни тормый ул. Агач бар, вакыт бар. Аракы китереп торсаң шул җитә. Бәясен соңрак сөйләшербез. Акчаң бармы соң? Юк. Булмагач, ник кеше кытыртып йөрисең монда? Бушка эшләү заманы үтте хәзер. Аракы исәпкә керми. Бар, акча тапкач килерсең. Миндә алтын бар. Аландагы бөтен кеше эшләреннән туктап Хәлимгә төбәлде. Чынлап сөйлеме, шаяртамы янәсе? Сәхәп тә бер агарды, бер күгәрде. Ниндидер сихри тылсымлы, дөресрәге шомлы зәхмәтле сүз булды бугай бу. Дөнья үзенең яшәешеннән, галәм мәңгелек хәрәкәтеннән тукталган кебек булды. Нинди алтын? Шын алтынмы? Сәхәпнең мәгънәсез соравына Хәлим сорау белән җавап бирде. Алтынның ниндие була тагын? Кайда соң ул синең алтының? Менә ул. Хәлим кесәсеннән 2 алтын тәңкә чыгарды. Сәхәп ах итте. Башкалар да шым булды. Бираздан айнып, Рәсәй патшасының алтын тәңкәсен тотып, хәтта тешләп карый башладылар. Килештеләр. Килешкәч аракы эчтеләр. Хәлим дә бераз капты, тагын бераз капты. Күңеле күтәрелеп, җаны җылынып китте. Тагын, Мөгәриш дигән булып, теге 2 алтын тәңкәне дә калдырды. Миндә ул күп, урманда яшерелгән дип шапырынып та куйды. Дәррәү сораша башладылар. Хәлим кызык әкият сөйләгән кебек, Албастылар аланындагы тормышы хакында түкми-чәчми сөйләргә кереште. 20-нче бүлек. Нәфисә Хәлимнең яңа бура хәстәрләп йөрүенә бер куанды, бер борчылды. Ире исереп кайткан кичтә күңеленә бер шом кирип калган иде. Шул шомнан котыла алмыйча көне-төне иза чикте. Тыштан белдермәсә дә эчтән янды, көйде. Тагын урман шаукымына гына бирелмәсен иде. Үзендә башкаларны да газапларга дучар итмәсен иде дип, гел Хәлим гаме белән яшәде. Курыкканга куш диләрме? Бу юлы да шулай булып чыкты. Нәфисә үз күңелендә кичтеки генә курку хисе уятты да, аны кадерләп, тәрбияләп, үчтеки итеп үстерә башлады. Яңгын чыккан урында йорт салам дип хыялланып йөргән Хәлим аның күз алдында үзгәрә барган кебек тоелды. Нәфисә үзе дә үзгәрде.
үз ишенәрәк бикләнде. Үткәндә калган авыр хатирәләрне күңел төпкеленнән сөйрәп чыгарып, үзен үзе җафалап яшады. Әйе шул, мәхәббәтнең беренче мизгелләре тиз үтә. Аларга алмашка гөнаһлы тормыш мәшәкатьләре килә. Үткәндәге хатирәләр урап-юрап кайта башлый. Алар җаннарны тынычсызлап, әдәм балаларын яңадан-яңа сынауларга дучар итә. Нәфисә буларның барысына да әзер иде. Ул хәтта бу борчуларны көтеп алды. Чөнки бик яхшы аңлый, Майя белән булган хәлләрне язмыштан берничек тә кырып, кубарып алып яисә ташлап булмаячак. Кайчан да булса бер килеп тотачак ул. Җанының бугазыннан кысып тотачак. Киләчәктә матур, тигез тормыш кору өчен Нәфисә үзенең күңелендә яткан авыр таштан арынырга тиеш иде. Әмма озак ятудан ул таш күксеп, мүкләнеп, тамыр җибәрә башлаган иде шул. Бу хакта ничек сүз башларга белмичә, тагын 2 атна үтте. Искертләр куелып бетте. Хәлим бер җай туры китереп, ындыр ягына әллә күпме салам алып кайтып иде. Тегеннән-моннан йолкып, бераз печән юнәтте. Берничә көн ял иткәч, аны ашлык амбарына билгеләделәр. Көне-төне шунда ятты. Районга ашлык җибәреп торды. Якыннан аралашырга кыенсынсалар да, Хәлимне уңганлыгы, булганлыгы өчен бик хөрмәт итәләр иде. Эше бисереп йөрми, кешегә начарлыгы тими, колхоз малына кагылмый. Үзе эчмәсә дә Хәлим сәхәпләргә көмешкә илткәләп торды. Шунсыз булмый. Тегеләр дә ким куймады. Үзләре вәгъдә иткән 2 атна эчендә бураны өлгертеп, авылга Нәфисәләрнең янган йортлары янына өеп тә куйдылар. Хәлим агач кисүчеләргә соңгы 3 алтынны илтеп кайтты. Ул берничә көннән Метри картка барып, салыначак йорт хакында киңәш табыш итеп кайтканда, Нәфисә капка төбендәге эскәмиядә ялгызы утыра иде. Бураның эшен төгәлләп, киңәш табыш итеп кайттым, Аллага шөкер дип, Хәлим хатыны янына чүкте. Аны йомшак кына кочаклап алды. Үзенең күңеле күтәренке, күзләрендә яшәү дәрте яна. Эх, яшибез әле, Нәфисә. Бөтен кешене көнләштереп, дөньяны бер итеп яшибез әле. Алла буйырса дигән Хәлим. Алла буйырса. Нәфисә вакыт җиткәнен аңлады. Ул ниһаять тәвәккәлләргә булды. Хәлим, әүбәгърем, минем сиңа сүзем бар. Минем дә. Сөям дигән сүз ул, беләсең килсә. Сөям, яратам, яратам. Я инде исәрләнмә, Хәлим. Мин әйтәсе сүз бик авыр сүз. Бүлмичә тор, яме? Ярарсың, тыңлыйм, баш өсте. Хәлим, мин синең алда бик гаепле бит. Мин бу гаебем белән бүтән яши алмыйм. Булай яши алмыйм. Хәлим, ни сөйлисең син, Нәфисә? Мин берни дә аңламыйм. Хәзер, аз гына түз. Фикеремне җыям да әйтеп бетерәм. Тыңлыйм, Нәфисә. Майя үлемендә мин сәбәпче бит, Хәлим. Нәрсә? Майяны күрә торып мин үтерттем, беләсеңме шуны? Син ни сөйлисең, бәгърем? Ничек үтерттең? Ник үтерттең? Булай шаярмыйлар, Нәфисә. Мин шаярмыйм, Хәлим. Каян килә алайса синең телеңгә бу юньсез сүзләр? Дөрес сүзләр алар. Майяның үлемендә минем дә гаебем бар, Хәлим. Мин берни дә аңламыйм. Хәзер үк тынычлан да баштан ук сөйләп бир. Эх, Хәлим, мин бит сине нык яраттым. Башымны бетереп, йөрәгемне авырттырып яраттым. Тиле дивана кебек йөрдем ул чакта. Син Майяны алып кайткач, бөтенләй акылдан яздым. Ул вакытлар хәзер төштәге кебек кенә. Буларын мин дә беләм. Шуннан ни булды? Шуннан шул. 2 исерек бәндә очрап эчәргә сорадылар. Ни кушсаң шуны эшлибез. Баш төзәтерлек кенә бир диделәр. Мин дивана әйтеп ташлаганмын. Теге сихерче хатынны куркытыгыз. Кабат урманына китсен дигәнмен. Эх, син. Шулай дидеңме? Димичәсең. Минем бик тә сине үземне китәсем килде. Үзең авырлы була торып, шундый кара эшләр эшләп йөргәнсең, Нәфисә. Бу минем башыма сыймый. Бу минем дә башыма сыймый, Хәлим. Әйтәм бит, ямсыз төштәге кебек кенә күз алдында калган. Нәкъ шул көннәрдә мине тулгак тута башлады. Мин бигешемне китерә алмый азаплангач, әнкәй Майяны чакыртты. Майя үзенең тылсымлы, шифалы кулы белән минем газиземне якты дөньяга чыгарды. Аңа гомер бүләк итте. Шул кичне үк үз газизе янына кайтканда,
Хәләл гомереннән мәхрүм калды. Әйтер сүзем шул иде, Хәлим. Хәзер син барысын да беләсең. Минем өчен син Ходай Тәгалә. Ничек хәл итсәң, шулай булачак. Ник син миңа буларны сөйләдең? Нигә кирәк булды ул? Матур гына яши башлаган идек бит. Матур хыялларыбыз бар иде. Бу гынах белән мин башкача яши алмый идем, Хәлим. Яшәп карадым, булмады. Ачуланма. Битерләмә мине. Ник туктатмадың аны, Нәфисә? Ник алып калмадың? Ник кайтарып җибәрдең? Күрәләтә торып, ник керттең аны үлем авызына, ә? Ник? Мин тырыштым, Хәлим. Җибәрмәскә алып калырга тырыштым. Бик хәлсез идем шул. Бик бетәшкән идем. Әйтеп тә бетерә алмаганмындыр инде. Тыңламады. Балам көтәдер, ими сорыйдыр дип чыгып йөгерде. Кычкырып, үзгәләнеп елап калдым. Тукта, кайтма. Харап буласың дип карадым. Ул тыңламыйча чыгып йөгергәч, үзем дә хушымны югалтып, чак-чак кына теге дөньяга китеп бармаганмын. Эх, Нәфисә. Нишләтә безне бу язмыш? Бер утына сала, бер суына сала. Ник без һаман исән икән? Ничек түзә икән бу җир безгә? Бу кояш ничек түзә икән? Күз яшенә тулышып утырган Нәфисә дәшәрле хәлдә түгел иде. Хәлимнең күзләреннән дә яшь ага, ниндидер әрнеш, рәнҗеш яшьләре иде алар. Юк, Хәлим Нәфисәгә рәнҗеми. Ахыры ул үзенең язмышына рәнҗи. Аннары үзенә рәнҗи бугай. Нәфисәгә җиңел булып китте. Шул ук вакытта ул бу минутта үз күңеленә авырлык та алды. Чөнки яхшы белә, хәзер Хәлим белән элеккечә яшәп булмаячак. Аңларга тырышса да, хәтта кичерсә дә, Хәлим аны бүтән яратмаячак инде. Куенына алып сөймәячәк, назламаячак. Шундый сәер халәт. Юк, моң түгел бу сагыш. Сагыш та түгел. Бу язмыш. Рәхәтләнеп бер моңланыр идем. Моңаерга хәлем калмаган. Йөрәгемне алып атар идем. Йөрәгемне ялкын ялмаган. Хәлим җыена башлады. Ул Нәфисәнең сулкылдап, шыңшып җырлавына игътибар да итмәде. Юл капчыгына кирәк-яракларын тутырды, кием салым салды, ризык барлады. Күзендәге яше кипкән, хәзер аның бөтен уе юлда, барасы җирендә. Юк икән, аның күңеле юлда гына түгел икән. Менә ул Нәфисә янына килде. Аның яшьле күз төпләрен сөртеп алды. Дөресен әйтеп дөрес эшләдең. Мин сиңа башка бер сүз дә әйтмим. Худайның хөкеме бар. Аның ихтыяры һәм тәкъдире бар. Шуларны аңламый торып, мин сине гаепләмим дә. Мин әлегә Ходай Тәгалә белән сөйләшә алмыйм, күңелем томаланган. Хисләрем бозга, йөрәгем ташка әверелгән чак. Мин бары тик китә генә алам. Икебез өчен дә шулай кирәк. Шулай дөресрәк булыр. Китмә, Хәлим. Мин синсез яши алмыйм. Кичер мине, кичер. Нәфисә гөрселдәп Хәлим алдына килеп төште. Шулай тезләрендә торган килеш Хәлимнең аякларыннан кысып кочаклап алды. Шашып үксеп елый башлады. Кичер мине, Хәлим. Калдырма мине. Мин синсез үләм, Хәлим. Юк, Нәфисә, үлмисең. Син минем белән үләчәксең. Сиңа минем белән яшәү кыен булачак. Миңа да кыен булачак. Шуңа күрә мин китәм. Язмышыбызга каршы китәм. Юл мәрхәмәтле дөнья. Берәр вакыт очына чыгармын, җаныма тынычлык табармын әле. Ә хәзер минем бөтен дөньям утта. Тимә миңа, яме? Тагын шул, әнкәйләргә әйт. Моңа кадәр югалмадым, бу юлы да югалмам. Көтсеннәр. Юлым төшсә, кем белә, кайтып та килермен әле. Гөләшне үз балаң кебек кара, белеп тор. Мин аны ташламаячакмын. Майыны икенче мәртәбә рәнҗетә алмыйм мин. Хәлим чыгып китте. Нәфисә буынсыз, сансыз булып идәнгә җәелеп утырып калды. Урам капкасы шапылдап ябылуга, ул кайдадыр эчтә, җаны белән янәшә урында нәрсәнеңдер өзелердәй булып, киршегенә җитеп тартылып куйганын тойды. Күңел кылы дигән бу нәрсә ай-һай нык булып чыкты. Күпме тартылса да өзелмәде. Бу инде үзе әйбәт фал. 24-нче бүлек. Иксез-чиксез урманны кыя кебек урталай кисеп үткән олы юлдан берәү бара. Аркасында кояшта уңып беткән юл капчыгы. Көзге салкын җил капчык бауларын тарткалый, очынып китеп,
юлчының җитү чәчләрен тузгыта, юл читеннән кубарып алып, йөзенә уч-уч тузан сибә. Ялгышканмын. Икәүләр икән. Юлчыдан аз гына калышып, һәр изне, һәр исне өйрәнеп, адым сайын туктала-туктала бер эт бара. Бүре ләсә бу. Әнә бит яңак сөякләре киңрәк, көчлерәк, яурыннары эрерәк, бот аяклары калынрак. Олы юлда андый юлдашың булуы әйбәт. Сәфәрдә ни булмас? Бүреләргә сихыр йокмый. Урман шаукымы да кагылмый аларга. Бүреләрне ияләштереп булмый диләр. Була икән. Кайчакта кешене кешегә ияләштереп булмый, әмма бүрене ияләштереп була. Моның өчен үзең дә бүре булырга гына кирәк. Нәрсә ул бүре булу? Ул горур булу, батыр фидакар булу. Нәселең өчен каныңны, җаныңны кызганмау. Ул туган җанлылык. Аналарга, ана сөтенә хөрмәт, аталарның көче алдында баш ию. Ул чыдамлылык һәм сабырлык. Ул хөрлеккә, азатлыкка омтылыш. Бүре булу ул чын кеше булу. Кеше булу гына түгел, чын кеше булу. Әнә алар чын кеше, чын бүре. Аларның күз карашлары якты. Аларның җаннары саф, ихлас. Юлчыга гомер юлында бүре белән җиңелрәк булачак. Бердән-бер куаныч шул, калганы сагышлы. Кая бара бу кеше? Күренеп тора, кайту юлында түгел ул, бару юлында. Бара. Барган кеше кайткан кешедән йөреше белән үк аерылып тора. Кайтканда кеше талпынып, ашкынып, күренми торган канатлары белән кагынган шикелле учып китәм дип атлый. Китеп барган кеше адымында чарасызлыкка, сагышка, югалтуга, өметсезлеккә ишара бар. Бу кеше дә теләмичә генә китеп бара. Өмете сүнгән бер мәлдә газиз баласын калдырып чарасызлыктан китеп бара. Алданып, рәнҗеп китеп бара. Юк, качмый ул. Качкан кеше ипләбрәк, сагайыбрак, алдын-артын карап атлый. Бу кеше качмый, бары тик китеп кенә бара. Ә киткән кеше бер кайтмаса бер кайта ул. Юл бер бит, шул ук юл. Урманда шул ук, чәчәкләр дә, кышлар да, кояш та шул ук. Иң мөһиме, юлдагы кеше үзе генә үзгәрмәсен. Кайту теләгеннән сүрелмәсен, сагынудан туктамасын. Күңелендәге авыр хисләрдән, рәнҗешләрдән тизрәк арынсын. Ә калганы Ходай Тәгалә һәм изге рухлар ихтыярында. 4-нче кисәк. 1-нче бүлек. Дөнья үзгәрә, холык үзгәрми диләрме әле? Урманның холкы да үзгәрмәсә үзгәрми икән. Әнә бит ул үзе тыныч, горур, ә үзендә ниндидер олы сер, хәтта шом бар. Соңгы елларда гомере шушы урман буенда узса да, Хәлим бу серле шомга, дөресрәге, бу серле моңа һаман әле күнегә алмый. Кешенең бөтен эчке хасиятләрен кузгата торган, аның кешелеген, асыл сыйфатларын сыный торган бер сихри дөнья ахры бу урман дигәннәре. Шушында килсә, Хәлим дә үзгәрә. Кешелегенә, асыл сыйфатларына, иманына кайта. Авыл дөньясында кешеләр арасында авырый башлаган рухын, җанын давалый. Гынахларыннан арына, зиһенен ныгыта, хыялын, яшәү кыйбласын барлый. Бу юлы да урманга килеп керү белән, күңелен сызып, зиһенен тынгысызлап торган күп нәрсәгә төшенә башлады Хәлим. Бу хәлне гадәти хис белән белдереп, гадәти тел белән аңлатып та булмыйдыр. Бөтен дөнья кинәт шаулап ачылып китә, бөтен нәрсә ачыклана, аңлашыла башлый, хисләр нечкәрә, төсләр җителәнә. Ләкин Хәлим барыбер авылыннан аерылып җитә алмый. Шуңа күрә аның бөтен уйлары авыл турында. Идә калган газизләре, әнкәсе белән Нәфисә хакында. Күбрәк Нәфисә хакында. Хәер, ул үзенең дуамалланып, җилләнеп өйдән чыгып китүенә үкенә дә башлады. Бу да тыныч, сабыр һәм моңсу урман тәэсиридер күрәсең. Гүя шушы мәгърур имәннәр, тез усаклар Хәлимнән сорый. Нигә бу кадәр сабырсыз син? Нигә һаман күңелеңне акылыңнан өстен тотасың? Ник йөрәгеңне, җаныңны бу кадәр кадерсезлисең диләр. Хәлим ни дип җавап бирергә дә белми. Чөнки җавап юк. Дөресрәге җавап бар, әмма ул шул кадәр сагышлы һәм авыр. Хәлимнең бөтен үткән тормышын, албастылар утарына килеп эләгүдән соң күргәннәрен кабат сөйләп, тасвирлап бирергә туры килер иде. Хәлим хәзер яхшы аңлый. Ул үз язмышы белән яшәми. Гомеренең кайсыдыр бер борылмасында чит ят юлга кирип китте ахры.
Бу очракта ике төрле генә хәл итеп була. Яки үз юлыңны кабат эзләргә, аны табып, бүтән адашмаска тырышырга, яисә ялгышып кирип киткән юлны үзеңне китәргә, аны үз гамеңгә, үз тормышыңа көйләргә. Хәлим шушы чит-ят юлны, язмышны үзенне китәргә тырышып яшәде бугай. Шуңа күрә дә теләгенә ирешә алмады, гел изаланып, борчылып гомер кичерде. Табышларга караганда югалтулар күбрәк булды. Шушы гынахлы котсыз дөньяда якты сихри нур булып калыккан майысын саклап кала алмады ул. Аны кайчандыр Хәлимгә үз булган, кадерле булган икенче бер газизе Нәфисәсе харап итте. Бу хәлгә ничек түссен аның йөрәге? Җаны ничек түссен? Тукта, җитте. Ник бу кадәр куалыйсың хисләрне? Нигә үтәләнәсең, ашыгасың? Яле бер туктап, урман сулышын тыңла, табигать гамына игътибар ит, кояшка күтәрелеп кара, дымлы җиргә, туфракка иел, бөтен барлыгың белән той, ишет. Өстә, бик өстә, агач башында уйнап йөргән җил малайлары ни диләр? Аяк астында шыбырдап ятучы кипкән яфрак өемнәре ни ди? Тыңла. Синең алда Нәфисәнең ни гаебе бар? Үз бәхете өчен көрәшеп яшәгән бер зат ласа ул. Чит-ят юлга кирип киткән Хәлимне ничә мәртәбә эзләп табып, ничә мәртәбә тормышка, кешеләр арасына кайтарган җан бәгыр ул. Нәфисәдән бигрәк Хәлим үзе күбрәк ялгышты бугай. Менә тагын ялгышты. Күңел күген иләс-миләс китергән иң беренче хисләренә төелеп, үпкәләп, гарләнеп чыкты да китте. Ир кеше эшеме инде бу? Газиз әнкәсе белән дә саубуллашмады хәтта. Имеш бала кисәге. Бала кисәге түгел, бәлә кисәге ул моннан соң. Шулай анысы, барыбер кире борылмаячак. Инде соң. Борылып кайтса, тагын бер мәртәбә кешелеген югалтачак ул. Кайтыр, барыбер кайтыр. Урман дөньясында күңелен юатыр да, күңелен үз урынына утыртыр да кайтыр. Әнкәсе янына, Гөләше янына, аннары Нәфисәсе янына кайтыр. Кайтыр микән? Кайта алыр микән? Хәлим юл, сукмак хакында уйламый да. Күңеле кушкан, карашы көйләгән якка карап бара да бара. Ул инде урманның коры өлешен үтте, аяк астында күпереп, биеп торган дымсу туфракка җитте. Ярты сәгатьләп шушы шымлы һәм каһәрле сукмактан барасың да, кояшлы аланнары, салкын чишмәләре, ымсындыргыч үр таулары булган матур дөньяга килеп чыгасың. Әнә шул аланнарның берсендә Хәлимнең дә җан өлеше, гомер изе бар. Анда аның җылы каны тамган, хәләл җаны янган, ирлек каймагының тәүге тамчысы тамган. Шушында ул сихер тылсымына ия булган, иман яңарткан, майысын, Гөләшен тапкан. Менә шушы ак күзне үз иткән, җанын өметкә, йөрәген яшәүгә, күңелен шигырьгә көйләгән. Шул вакыт Хәлимнең түшенә бер күбәләк килеп кунды. Бер минутка гына, тын сулышын тигезләргә генә туктаган чагы иде. Каян килеп чыкты соң бу җан бертеге? Кем җаны ул? Кем ымы? Бу караңгы урман төпкелендә нишләп йөри ул? Кем эзли? Якында гына берәр алан бармы әллә? Төсләре дә нинди бит? Зәңгәрсу күк төстәге киң канатлары өстенә таң балкышы кебек кызгылт нукталар шәшелгән. Ниндидер серле җан иясе ахры бу. Ниндидер матур, илаһи фал. Күңелемә бер күбәләк кунды. Сию алып килгән яз сыман. Бер ни эшли алмыйм, бәхет өчен бу матур хис кенә аз сыман. Күңелемә бер күбәләк кунды. Дертләп китте үксез бәгырем. Әллә кая булган мәхәббәтем, әллә кая киткән кадерем. Күңелемә бер күбәләк кунды. Иш эзләүче берәр җанмы ул? Үзе белән алып китәр өчен мәңгелектән килгән таңмы ул? Күңелемә бер күбәләк кунды, һәм ул миндә калды мәңгегә. Илаһи бер гүзәллеген җуеп, сагышланып калды көн генә. Чынлап та, көн тагын да караңгыланып, ямансуланып калгандай булды. Хәлим түшендәге күбәләк кенә шушы җир, урман дөньясында гайри табигый җан иясе булып, һаман яктылык биреп торды. Агач башларында җимелләгән кояш бер каяда китмәгән югыйсә. Ул бар, ул һаман үз гамендә. Бер ноктага кадакланган кебек, көне буе бер урында эленеп тора. Эх, Хәлим үзе дә бер икеләнмичә шул җимелдәвек ягына очар иде. Күңелләрен канат итеп, мәңгелеккә кадәр очар иде. Менә шушы күбәләк кебек. Кеше җирдә вакытлыча. Бер китәрмен мин дә. Кояш минем җан юлдашым. Мин китәрмен төндә. Мәңгелеккә күчкән чакта канат чыга диләр.
Бу канатлар сызлап-сызлап канап чыга диләр. Җир белән күк арасында очып йөрермен мин. Бөтен хөсет ваклыкларны җанга төрермен мин. Алып китермен күкләргә җирнең гөнаһларын, җиһан ярына түгәрмен аның бар ахларын. Илаһига дәгъва итмим, мин беркемдә түгел. Шуны гына әйтә алам, үз иркемдә түгел. Җанымда бар илаһи нур, пигамбәрлек иңдә. Җирдә кеше вакытлыча, бер китәрмен миндә. Шигырь ритмы уңаена аяк астына карап атлаучы Хәлим Аккүзнең ырылдап иреп куюына сискәнеп башын калкытты. Юк, Аккүзнең ирә башлавы аптыратмады аны. Бу бүре баласы күптән инде эт гадәтләренә өйрәнеп алган иде. Хәлимнең игътибарын Аккүз чабып кирип киткән урман аралыгы җәлеп итте. Күзгә артык бәрелеп тормаган бу караңгы сукмак очында күңелләрне әсир итәрлек серле сихерле йомгак булып нур балкышы шәбәләнеп ята иде. Хәлим икедә уйлап тормыйча шунда ашыкты. Аккүз өчен борчылды. Ләкин күңелендә уянып, кешегә барган кызыксынуы барыбер күбрәк иде. Нәрсә булыр бу? Кем булыр? Бу урынга кадәр адәм заты керми иде бит. Шулай мең төрле сорау белән зихенен талкып, йөгерә атлый бара торгач, күзләрне сукрайтырлык дәрәҗәдә якты, нурлы аланга килеп чыкты. Хәлимнең бу урманда мондый аланнарны күп күргәне бар. Әмма монысы башка бер генә аланга да охшамаган иде. Шундый ук алан юк исә. Тик нәрсә сәер, үзгә соңанда. Урта бер җирдә яшь кайын үсентеләрен бер-берсенә сөяп ясалган, өстенә куаклар түшәлгән куыш тора. Шул куыш бу аланны сәер итә икән. Күпереп үскән үлән тапталы беткән, шунда ук олы учак урыны. Көленә караганда бер-ике төн янган бу учак. Икенче бер албаста аланы мәллә дип уйлап алды Хәлим. Ә монысы ни тагы? Хәлимнең күзе нидәндер чагылып китте. Ул үзе дә сизмәстән алга омтылып, үлән арасында балкып яткан нур бөртеге янына ашыкты. Әмма барып җитүгә, каршында пәйда булган күренештән гайрәте чигеп кулын селтәде. Күзем күрмәсен дигәндәй башын читкә борды. Куыштан еракта түгел бер йырынтыкта чебен-чирки болыты җыеп консерва банкалары, аракы шешәләре ята иде. Албастыларның да иң хәтерләре булган монда, дип үз алдына тел шартлатып куйды Хәлим. Аннары уйга менә бирелде. Юнлегә йөрмидер бу адәми затлар. Бу кадәр эшкә кирип тә аракы шаукымына бирелерләр икән. Тукта, нигә кергәннәр соң алар монда? Юк, булар аучылар түгел. Шулай ук ниндидер качкын халыкка да охшамаганнар. Әнә бит эзләрен яшереп булашмаганнар да. Гамсез, мәгънәсез кешеләр булган монда. Хәлим моны күреп кенә түгел, туеп белде. Әбекәйләр белән корбан яшәгән утар да бер сәгатьлек юл моннан. Шул утарны эзләп йөрмиләрдер бит. Юктыр. Кем каян белсен андый утар барын? Ә инде белә калсалар, эш харап. Хәлим әбиләрнең бөтен сихерен үзе белән алып китте. Сихер? Әйе шул. Хәлим хәзер сихер көченә ия. Ул бу исерек албастыларны тиз урынына утыртачак. Бер уңайдан шушы аланда нәрсә булганын да ачыклаячак. Хәлим учак урынына килеп чүгәләде дә, кул ишарәсенә дә пырхылдап очып торган көл өстенә иелде. Бер чыбык алып сызгаларга кереште. Иң элек учак тирәсен бөҗра белән әйләндереп алды. Аннары 4 тигез өлешкә бүлеп, аның эченә тәре төшереп куйды. Шул вакыт дөньяга әллә нәрсә булды. Бу буш, гамсыз җәйрәп яткан алан сәер тынык кына ишетелгән тавышларга күмелде. Хәлим хәтта дертләп сискәнеп куйды. Сихер, тылсым мөгъҗизасымы бу? Әллә ерак юлдан арыган тәненең, җанының һәм аңының бер мәлгә какшап китүеме? Юк. Үз аңында ул, үз җанында, үз тәнендә, димәк, сихер галәмәте. Хәлим бераз тынычланганда әйтте. Әле бер якка, әле икенче якка кулак салып карады. Менә сиңа мә. Кайсы якка бакса, шул яктан кайчандыр әлеге урында сөйләнгән сүзләр аермачык булып, яңгырап ишетелә башлый иде. Аңлаганын аңлады, аңламаганын аңламады Хәлим. Аңлаган кадәресе дә күңелне ишетерлек дәрәҗәдә шомлы, куркыныч булып тоелды аңа. Бәлә, афәт җиле исә иде кара урман эченә яшерелгән бу якты алан аша. Уф, арыдым мин. Бер адым атларлык та хәлем юк. Калдыр мине, җибәрә. Барасың дигәч барасың. Бездән аерылып үзең генә эзләп табар идең бугай. Беләм мин сине, шайтан тәресе. Ну-ка, егетләр, кем оста ата? Менә бу шүрәле затының башына шешә куям. Кем шуны бәреп төшерә, шуңа 2 өлеш алтын.
Я? Мин атам. Мин тидерәм. Мин алам алтынны, алтын миңа тиеш. Иштәсеңме, әй, син? Ул алтынны балта барыбер безгә бирмәячәк. Әллә мәйтәм, ансыз гына эш итәбезме? Син хаклы, әзи. Тәтемәячәк безгә бу алтын. Аны кулына төшерү белән бездән котылырга тырышачак ул. Ни эшлибез соң? Уйлап карыйк, әзи. Балта. Балта. Нәрсә шыңшыйсың? Теге сука сине үтерергә йөри. Алтынны үзем генә алам ди. Нәрсә? Үзен тәмук тишегенә бөтерләп тыган мин аның. Алып кил әле үзен монда. Алтын кирәк булдымы сиңа? Кичер, Балта. Зинһар кичер, гомер буе артыңны ялап торачакмын, үтермә генә. Балта, үтермә. Сука булам, әтәч булам, тавык булам, үтермә генә. Шыңшыма адәм мәсхәрәсе. Мылтыкка туры кара. Үлгәндә дә мескен булма, пожалуйста. Әйтәсеңме, юкмы, алтын кайда, Менә сиңа. Менә сиңа алайса. Әйтмәсәң җаныңны алам, мөртәт. Тагын дәшмисеңме? Мә! Тагын мә! Демәк шунда. Балта, минем сиңа бер сүзем бар. Я, Сайра, без бу әпәдән барыбер берни дә әйттерә алмаячакбыз. Изеп бетердек бит инде, я җанын тәслим кылар. Җибәрик без аны. Кит юләр. Шундый кышны очралар димени. Аңламадың мине, Балта. Без аны җибәргән булып кыланабыз гына. Ә үзебез артыннан күзәтеп барабыз. Барыбер алып чыга ул теге алтынга. Күрерсең дә торырсың. Шулай дисеңме? Шулай, Балта. Сүзем рас килмәсә, падлы буду. Анысын булдырырсың. Әйт егетләргә җибәрсеннәр. Стой! Тагын әйт, хәзер үк артыннан кузгалабыз. Аландагы тавышлардан башы әйләнеп, Хәлим билгә җитеп үскән үләнешенә чүкте. Учлары белән колакларын каплады. Түшендәге күбәләк сискәнеп, аланның аргы түренә очып китте. Кемнең җаны булды соң ул? Авыртуга түзә алмыйча, телсез әпәнең кыйналып, изелеп беткән тәненнән очып чыккан ахлы зармы? Әллә алтын сарысына күзе, җаны, аңы томаланган ниндидер исерек әдәм актыгының соңгы сулышымы? Әллә Хәлимнең үз җаны шулай аның бәхетсез тәнен калдырып очып чыгып киттеме? Үзе дә сизмәстән, Хәлим көл өстендәге сихер тамгасын учы белән сыпырып куйды. Тамга юкка чыгуга аландагы тавышлар да тынды. Шымлы кайтавазлар тынык кына тирбәлеп, шактый вакыт колак төбендә яңгырап торса да, ул чаклы куркыныч түгел иде инде. Хәлим кискен торып басты. Арка капчыгын сикертеп рәтләп куйды, аннары соңгы тапкыр карап, мәңгегә онытырга теләгәндәй, аланга күз йөртеп алды да, ничек юкка чыккан булса, шулай ук кинәт кенә каяндыр калкып чыккан ак күзне ияртеп, урман караңгылыгына кирип китте. Икенче бүлек. Хәлим ашыкты. Бәхетенә яисә үлеменә ашыккан кебек ашыкты. Аның көтелмәгән хәлләрдән какшаган зиһенендә бер генә уй бетерелде. Албастылар утары афәткә юлыккан. Ничек тә барып җитәргә, тизрәк коткарырга. Ул бит тиле түгел, белә, хәзер карчыкларда сихер дә, тылсым да юк. Аларның бөтен сихерен, имен, шаукымын Хәлим үзе белән алып китте. Шуның белән аларны бәләгә дучар итте. Урман сирәгәйде, аяк астында киселгән агач төпләре ешрак күренә башлады. Нидер сизенеп, ак күз дә алга чапты. Әмма шундук кире борылып килде. Үзе бер туктаусыз төшкерә, башын чайкый. Ялгышып шит ят, хәтта начар сасы искә юлыгуы әллә каян күренеп тора. Хәлим тукталмады. Бөтен арыганлыгын онытып барды да барды. Ерактан сукмак очындагы агачлар куелыгыннан ымсындыргыч яктылык үрелеп карый башлагач кына туктап тын алды. Аннары бөтен кешенә йөгерә башлады. Озакламый таныш алан читенә килеп чыкты. Аккүз бу юлы аның артына тагылды. Бу аландагы хәлләр хакында Хәлимгә караганда күбрәк белә булса кирәк. Утар искиткеч тыныч иде. Хәлимнең күңеле шундук үз урынына утырды. Ялгышканмын икән. Бөтенесе элеккечә монда дип уйлап та өлгерде. Ләкин ул ялгышты. Бу шомлы тынлыкның ялган икәнен белү өчен Аккүзгә күз салуда җитә иде. Ул кыйрыгын бот арасына кысып, борыны белән җир сөрердәй булып иснәнеп бара. Үзе бер туктаусыз төшкерә, пышкылдый, чыелдый, шыңшый. Тукта. Тагын кайдандыр ниндидер эт шыңшый түгелме? Юк, шыңшамый, аңгыраша. Эт тә түгел, кеше тавышы бит бу. Хәлим әлеге тавышның карчыклар яшәгән алачык ягыннан килүен чамалап алды. Ишек катына килеп җитәрәк,
гыйбрәтле күренешкә тап булды. Алачык буенда яткан ялгашка башын куеп, туңкаеп, бер адәм мәсхәрәсе ята иде. Ничек аны Хәлим башта ук күрмәгән? Кеше дисәң кеше, җен дисәң җен түгел, кыскасы җансыз җан иясе. Аңа әллә ни игътибар итеп тормастан Хәлим эшкә узды. Анда тәмәке төтененә, аракы, кысык исенә ысланган алачык түрендәге җир түшәк өстендә ботлары чатлары як-якка аерылган ике карчык чалкан төшеп ята иде. Алдын артын карап тормыйча Хәлим шулар ягына омтылды. Шул вакыт аның каршында җир убылып, юк, дөнья урталай ярылып киткәндәй булды. Хәлим хәлсез, буынсыз гәүдәсеннән иң авыр, иң соңгы ахны кысып сыгып чыгарды да, янтая барып гөрселдәп, кан эчендә анап яткан ике карчык уртасына ауды. Ул аңына килгәндә, алачык эчендә хәл үзгәрмәгән иде. Шул ук төтен, тәмәке сөреме, аракы сасысы, карчыклар да шунда ук, аккүз күренми. Бер хәл кылганнар ахры үзе белән. Әллә качып өлгергәнме? Качса гына ярар иде. Кулын бушатырга тырышып карады. Бер күзәнәгендә кыймылдата алмый. Куллары, аяклары шатырдатып бәйләп куелган иде. Хәлим башын күтәреп торып утырмакчы булды. Әмма аңа башы да, гәүдәсе дә буйсынырга теләмәде. Бөтен тәненә мең төрле энә кадап чыкканнар диярсең. Яңаклары, иреннәре, күз кабаклары, хәтта кирфекләренә кадәр сызлый. Нык кына тәпәләгәннәр ахры. Нинди явызлар баскан бу утарны? Кемгә кирәк булган мондагы карчыкларның чыгам дип торган җаннары? Нәрсәгә кызыкканнар алар? Байлыккамы? Каян булсын монда байлык? Каян булсын монда алтын? Алтынмы? Нишләп булмасын? Хәлим үзе күмеп калдырды ласа. 5 бертеген алып кайтып, шабашник сәхәпләргә илтеп бирде. Ишкән баштан урманда күп ул дип мактанып та йөрде әле. Урман эчендәге утарда яшерелгән икәнен дә әйтте. Ул утарга китек багана турыннан карт имәнгә карап кирип китәргә кирәген дә аңлатып бирде. Димәк, сәхәпләр. Шулардыр, күзләрендә игелек иман нуры юк иде аларның. Аңнарын аракы сөреме томалаган, күзләрен акча, алтын балкышы сукрайткан иде бу адәм гыйбрәтләренең. Эх, харап итте Хәлим бу утарны. Майыны тапкан, мәхәббәт түшәгендә күпме гомер кичергән җир бит бу. Сүмсез, ямсез, хәтта күпмедер мәнсез булсалар да, соңгы вакытта карчыкларны да үз итә башлаган иде. Әпә дә мондагы кеше генә булып чыкты. Кайда соң әле ул? Тәки харап иткәннәр бугай бу Хода бәндәсен. Шул вакыт карчыкларның берсе ыңгырашып куйды. Хәлим шул якка омтылды. Ләкин шунда ук йөрәге жу итеп карашларын кире алды. Аның борын төбендә үк шардай күзләрен тәгәрәтеп, кылыч борынлы, шул борын төбендә килбәтсез мыек төкләре төртеп торган, әллә картлыктан, әллә сызланудан мең сырга җыерылган кеше йөзе ята иде. Син кем? Дип сорады Хәлим. Әле һаман зиһенен җыеп бетерә алмыйча. Мин шушында яшәүче карчык. Нәрсә булды монда? Әллә каян килеп чыктылар да алтын таптыра башладылар зубанилар. Әйтмәгәч кыйнап, икебезне дә бәйләп ташладылар. Үзең нишләп йөрисең монда, бәла эзләп? Киләсе иттем дә килдем. Килүенең хак сәбәбен әйтәсе килмичә, Хәлим сүзне башка якка борып җибәрмәкче булды. Телсез әпә кайдасың? Ул мескенне яландагы агачка бәйләп куйдылар. Төнгә учак якмакчылар иблис сыңарлары. Тфу. Үзегез ничек соң? Карчык бүтән дәшмәде. Тагын бер мәртәбә ыңгырашып куйды да күзләрен йомды. Хәлим әле сорашып бетермәгән иде. Икегез дә исәнме? Исән. Ләкин бик каты кыйнадылар безне. Мәсхәрәләделәрме? Юк. Өлгермәделәр, син килеп җиттең. Хәлимнең күңеленә җылы керде. Хәтта тән сызлаулары да кимегән кебек булды. Хәзер иң мөһим сорауны гына бирәсе калды. Әбекәй, нигә миндәге сихернең көче бетте? Көчем кайтса, берәр нәрсә эшләтер идем мин ул явызларны. Ачу сихернең дошманы. Ачулы кеше сихердән мәхрүм. Синдәге ачу да тылсымыңа караганда күбрәк. Ачуыңны басып аслыңга кайтсаң, сихер көчең дә кайтыр. Ну кайтса, шу, тагын ачуыңны күпертәсең, нишләргә соң миңа? Миңа бир сихереңне. Ничек инде, ничек итеп? Хәзер өйрәтәм, тыңла. Ләкин карчыкка Хәлимне өйрәтергә насыйп булмады. Ишектән үзенең баш кисәрләрен ияртеп сәхәп килеп керде. Хәлим аны шундук танып алды.
ләкин ялварып бер сүз дәшмәде, йөзен читкә борып күзләрен йомды. Сахаб исә килгән уңайга Хәлимнең кыйналып, тапталып беткән гәүдәсенә китереп типте дә: "Алып чыгыгыз бу үләксәне. Алтынның кайда яшерелгәнен әйтергә тиеш ул безгә", дип әмер бирде. Әзмәвердәй 3-4 ират Хәлимне дөбер-шатыр сөйрәп алып чыгып та киттеләр. "Ипләп анда. Җанына кагылмагыз, ялгыш дөмектерә күрмәгез. Эй, Айрат, синең йодрык калун кебек, ишеттеңме?" "Ты что, балта? Без аны гына беләбез инде. Менә күрерсең, ике генә сыйпыйм мин аның маңгаеннан. Бөтенесен дә сөйләп бирәчәк ул." Хәлимне кырымга каткан сихер баганасына бәйләп куйдылар. Таң аткан. Кояш көзге салкынны куып чыгармакчы булып, алан эчендә нурлар уйната башлаган мәл. Хәлимнең хәле генә шәптән түгел. Инде нишләтерләр? Эх, яшәргә иде бит әле. Әллә ничек булды бу тормыш? Шулай ярым-ярты килеш очланыр микәнни? Авыр уйлардан Хәлимнең башы әйләнеп күңеле тулып китте. Әмма аңа җибергә, йомшарга ирек бирмәделәр. Шул ук Сахабның җикеренүле тавышы ишетелде. "Әй син, адәм үләксәсе! Кайда яшереп тотасың алтыныңны?" Хәлим көч-хәл белән күзләрен ачып башын күтәрде. "Сахаб. Әйе, мин бу. Сиңа бура эшләгән Сахаб. Бурычың калганны беләсеңме? Хәзер син шуны түләп бетерергә тиеш." "Минем бер тиен акчам да юк, бурычым да юк." "Алтының? Алтының бар синең?" "Юк, алтыным да юк." "Бу нәрсә? Нәрсә?" Сахаб түш кесәсеннән алтын тәңкә чыгарды. Аны Хәлимнең борын төбенә туры китереп, ярсып, укталып килә башлады. "Я әйт, алтынмы бу, Алтынмы?" "Алтын. Шулай булгач, кая калганнары? Урман эчендәге албастылар утарында кубалар дип кем мактанды? Кем?" Хәлим әйе дә, юк та димәде. Җавап бирүдән узган иде ул. Дөресе шул бит. Ишкән баштан үзе мактанып йөрде, үзе харап итте бу серле, сихерле дөньяны. "Я әйтәсеңме алтыныңның кайда икәнен?" "Юк ул. Бармы димим. Кайда дип сорыйм. Ишеттеңме? Кайда дип. Кайда?" "Белмим. Ачуны чыгарма, Хәлим. Менә шушы кулларым белән буып үтертәсең бит кызган баштан. Ей-богу. Шаярттым гына мин, Сахаб. Монда бер ни дә юк." "Юкмы? Юкмы?" Сахаб тагын да кыза төшеп, куш куллап Хәлимнең бугазына барып ябышты. Хәлимнең кыйналудан кан сауган күзләре каршында ыржаеп албастылар тамгасы пәйда булды. Ул Сахабның уң як кул артына шәмәхә кара белән мәңгелеккә төшерелгән иде. Бу тамганы Хәлим авыл читендәге вагон янына бура сөйләшергә баргач ук күреп калган иде. Ул вакытта күңеле ничек кенә сискәнсә, шомланса да, Сахабтан сорарга кыймаган иде. Түгәрәк эчендәге тәре сурәте бу юлыда Хәлимне бик тиз айнытып җибәрде. Ул башын як-якка чайкап, бугазын Сахабның келәшчә кебек каты бармакларыннан азат итә алды. Үзе бар булган сулышын җыеп булса да, "Албасты!" дип пышылдады. Сахаб моны ишетте. Бушаган кулы белән Хәлимнең йөзенә кизәнеп, "Бирермен мин сиңа албастыны, үләксә!" дип җикеренде, әмма сукмады. Хәлимнең сихерле ымы аны бераз йомшарткан иде күрәсең. Бу хәлдән файдаланып калырга уйлап, Хәлим авыз эчендәге канны көч-хәл белән йотып җибәрде дә сөйләнергә кереште. "Албасты син, Сахаб. Синең кулыңа албасты мөхәре сугылган. Бу тамга синең башыңга җитәчәк. Чөнки син шундый ук тамга булган җирне рәнҗеттең." "Нәрсә сөйлисең син? Нинди мөхәр, нинди тамга, нинди җир?" "Бу алан албастылар аланы. Бу утар албастылар утары. Син сихер эченә кирдең, сихерне үртәдең. Ул сихер сиңа төшәчәк әле. Зихенеңне, исеңне, хисеңне алып дивана итәчәк. Күр дә тор." "Нәрсә? Үзең дивана ишсен, тиле. Нинди албастылар хакында сөйлисең син, тинтәк?" "Мин тинтәк, син шайтан иярчене. Әнә кулыңа кара, син аны юып та, уып та бетерә алмаячаксың. Шайтан сиңа кара мөхәр суккан инде." "Нинди шайтан мөхәре булсын ди? Безнең нәсел тамгасы ул, аңлыйсыңмы? Буыннан буынга килүче тамга. Беләсеңме? Безнең нәсел шушы якларда яшәгән. Минем анам да апасы белән шушы тирәләрдә гомер сөргән. 2 көнлек чагымда атам арбасына салып җибәргәннәр мине. Син албасты тамгасы имеш, шайтан мөхәре имеш." Сахабның күңеле тамам нечкәреп җитте. Ишеткәннәренә шаклар катып, Хәлим үзе дә елап җибәрер хәләткә керде. Тик хәзер аңа еларга ярамый.
Ул Сәхәпне үз асылына, кешелегенә кайтарырга тиеш. Анаңның исеме ничек соң? Тәкыя. Күптән күргәнең юкмы? Шул 2 көнлек чагымнан соң күргәнем булмады. Күрсәм дә танымас идем. 2 көн бит ул, 2 яшьтә түгел ичмаса. Ул да танымас иде. Эх, кайда ничек яшәдең соң син? Колонияларда, төрмәләрдә гомерем үтте минем. Балта дип йөртәләр иде. Дошманнарымның башына бер генә суга идем. Кулым балта кебек каты минем. Хәлим иң кирәкле сүзне әйтергә җыенды. Бу сүз белән ул шушы җан өздергеч тарихка нокта куярга уйлады. Беләсеңме, Сәхәп? Син бит бүген үз анаңны рәнҗеттең. Уйчанланып, басынкыланып калган Сәхәп кискен генә башын күтәрде. Ничек инде? Ничек? Кайчан? Кайда? Менә шушы утарда. Нәрсә? Каян килсен монда минем анакаем? Сәхәп, бу җир чынлап та анаң җире. Анаң утары. Анаң гомер иткән утар бу. Ә син шушында анаңны кыйнап рәнҗетеп ташладың. Ни сөйлисең син? Нинди анам, нинди утар? Ник борчыйсың минем күңелне, ник алдыйсың, ялгыштырасың? Алайса бар, алачыкта ыңгырашып яткан карчыктан кирип сора. Исемең ничек диген? Юк, кирмим дә сурамыйм да. Үлгән инде минем анам. Юк ул, юк. Мин дә юк. Мин дә күптән үлгән. Үлгән. Труп, белдеңме? Елларга җитешеп бер үк сүзне тәкърарлап торган Сәхәп бик кызганыч тоелды Хәлимгә. Ләкин бу мәхлук бәндәне юатырга уйламады да ул. Башланган сүзне очлап бетерәсе бар иде әле. Бар, Сәхәп, кер, сора. Аңсыз җансыз әниең тиремәйт булып ята анда. Кул-аякларын чиш, җәрәхәтләрен дәвала. Ул бит синең анаң. Мине теләсә нәрсә эшләтә аласың. Ә менә анаңның җанын кыйма. Былай да нык гөнаһка баттың. Бар, кер, сора. Коткар анаңны. Хәлим идәге карчыкларның берсе Сәхәпнең анасы булуын белми иде. Ләкин әллә каян гына сизенә, туя иде. Нәкъ менә аңындагысы Хәлим белән сөйләшкәне Сәхәпнең газиз анасы булырга тиеш. Хәлим Сәхәпне ышандырырдай соңгы дәлилгә ябышты. Бу юлы аның сүзе чынлап та ышандырырлык иде. Әнә ышанмасаң кара. Бөтен җирдә синең нәсел тамгаң уелган. Менә бу баганага да уелган ул. Алачык ишегенә дә, кое бурасына да, хәтта ат дугасына да. Кара, ныклап кара. Сезнең нәсел җире бу. Анаң утары. Сәхәп бу юлы Хәлимне тыңларга булды. Хәлим бәйләнгән багананың күмерләрен учлары белән ышкый-ышкый серле тамга эзли башлады. Беленер-беленмәс кенә итеп уеп ясалган таныш тамга озак көттермәде. Күзләрне сөендереп, ялт итеп килеп тә чыкты. Сәхәп акылыннан шаша язды. Ул телсез, аңсыз булып, әле Хәлимгә, әле теге таныш тамгага карап торды да, бер сүз эндәшми нитми, йөгерә атлый алачык ягына ашыкты. Үтешле кые бурасы янында тукталды. Аның өскән йиргәсенә уелган тамганы табып, аны да бераз сыпырып-сыйпап торды. Аннары кинәт нидер исенә төшкәндәй кискен борылып, нык ышанычлы адымнар белән карчыклар яткан алачыкка кирип китте. Бер мәлгә утарда тынлык урнашты. Сәхәпнең исерек иярченнәре әллә кая китеп югалган. Мал-туар, кош-корт тавышы тынган. Хәтта үз киченә керә башлаган көзге җил дә алан читендә яшел болыт кебек күпереп утырган куаклар арасына кирип пыскан. Ләкин Хәлим белә, бу тынлык хәтәр тынлык. Давыл, гарасат яисә таң, шәфәг алдыннан гына була торган үзе шомлы, үзе тантаналы бер илаһи тынлык. Мондый тынлыктан соң дөнья үзгәрә. Аңа яңа мәгънә, яңа гам керә. Язмышлар үзләренең яңа борылмаларына юлыгалар, яңа сукмакларына төшәләр. Сәхәп белән дә шулай булачак. Хәзер бөтенесе алачык идәнендә ыңгырашып, сызланып яткан карчыкның ничек дип җавап бирүеннән, нинди исем атавыннан тора. Кирәкле исем аталмаса, утарга афәт каныгачак, бәла киләчәк. Көтелгән исем аталса, бу каргалган җир изгелеккә һәм мәрхәмәткә юлыгачак. Шул вакыт янәшәдәге алачык эчендә ниндидер хәрәкәт сиземләнде. Бираздан бөтен аланны, утарны сискәндереп, ишек яңакларына бәрелә сугыла, алачык эченнән иңрәүле аваз атылып чыкты. Анакаем! Анакаем минем!